тапшырылды, әмма Алла аны үзенең рухы белән терелтте. Әнә шул рух ярдәмендә ул тоткынындагы рухлар янына барып, аларга вәгазь итте. Бу рухлар борынгы заманнарда Нух көннәрендә Аллага итагатьсез булганнар. Әмма Алла сабырлык күрсәтеп, койманың төзелеп бетүен көткән. Ул коймада бик аз, ягъни 8 җан гына су ярдәмендә котылып калган. Бу су хәзер сезне коткара торган суга шомдырылуын, гәдәләндәре суга шомдырылу, тәннең керем йоып төшүрү түгел, бәлки саф вождан белән Аллага мөрәҗәгать итү буларак, Гайса Мәсихнең үләдән терелеп торуы аша сезне коткара. Ул күккә ашты һәм Алланың уң ягында тора. Фәрештәләр белән бергә күктәге барлык хөкемлекләр һәм кодрәтләр аңа буйсынган.